Хәерле көн Татарстан, хәерле көн газиз милләттәшләр. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, матур эш көне тели. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан дәүләт телевидениесе һәр тамашачыны уйнагыз гармуннар тапшыруын карарга телекраннар каршына чакыра. Иркенләп утырыгыз, республикабызның тагын бер гүзәл районына сәяхәтебезне башлыйбыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Авызы тигәле. Бисмиллаларыбыз әйтеп. Иске көчтәне баллы һәм татлы шәк-шәк белән каршы алды безне Кукмара районы. Димәк, безнең сәяхәтебез дә нәкъ шулай баллы, татлы һәм күңелле булачак. Әлбәттә. Данлыклы Кукмара районы. Кадерле тамашачылар, тапшыруыбызны без әлбәттә инде район башлыкларының хәер фатихасыннан башлыйбыз. Һәм хәзерге вакытта без Кукмара районы башлыгы Сергей Дмитрий улы Дмитриевта кунакта. Сән исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Без юкка гына данлыклы Кукмара районы дип әйтмәдек, чөнки нинди генә өлкәләрне алып карасак та, сез беренчеләрдән. Безнең инде иң зур байлыгыбыз безнең районыбызда яшәүче күп милләтле халкыбыз. Безнең кая гына барсак тагын безнең Кукмараның халкын булдыклы, тырыш, һөнәри халык дип каршы алалар. Ул әлбәттә шулай. Менә Кукмараның тарихына кирип карасак, инде электән менә безнең Комган заводыннан башланган ул. Аннан соң итек фабрикасы, һөнәрчелек, промышленность өлкәсе, менә барчасы да шушы тырыш халык булганлыктан Кукмараның менә бүгенге зур нәтиҗәләре бар дип әйтәсе килә. Инде халкың тырыш булмаса, булдыксыз булса, мондай зур уңышларга ирешеп булмас иде. Без әлбәттә Аллага шөкер безнең сәнәгать өлкәсендә дә матур күрсәткечләребез бар. Авыл хуҗалык өлкәсендә дә без республика күләмендә түгел, Россия күләмендә инде хәзер безнең сөт савы буенча зур үзебезнең өлешне кертәбез һәм инде без алдынгы урыннарда йөрибез. Әлбәттә, районда иң беренчеләрдән булып, республикабызда 200 тонна сөтне дәгән тәүлеклек 300 тоннасында инде 300 тонна сөт сауганлыга безнең республика рәисе Рөстәм Мөгалиев безгә республика алдында булган казанышлар өчен орден белән безне бүләкләде. Ул инде безнең районыбыз өчен зур мәртәбә булды. Әлбәттә, безнең Кукмара халкы, Кукмарада яшәүче халык, һәммәсе дәгән орденлы халык дип әйтсәң дәгән була, чөнки инде ул бердән без бер район республикабызда. Әлбәттә, республика рәисе безгә куйды инде зур максат. Шул 300 тонна сөткә чыккан вакытта 400 дә булырга тиеш, сездә 500 дә булырга тиеш. Инде Аллага шөкер, 500 тонна, 400 тоннасына чыктык. Инде бу ел июнь айына Алла берсә 500 тонна сөткә чыгып, тагы да зур рекордлар куярга без инде үзебезгә максат куйдык. Шушы Кукмараның булдыклы халкы белән безгә ул зур максатлардагы
аны ирешергә бөтен мөмкинчелекләр дә бар, шушы менә безнең булдыклы халкыбыз белән. Ансы да булыр дип ышандырасы килә Алла белсә. Искиткеч. Сезгә бик зур рәхмәт. Димәк, без бүген рәхәтләнеп туйганчы сөт эчәбез. Сезгә итешәгә менә шундый сорау. Менә без бит инде уйнагыз гармуннар дигән передача бит, әйме? Менә сезнең районда гармунчылар бармы алар? Мин беләм инде бар. Бар инде, бар. Ничек итеп каршы алдылар бит алар безне, ай. Гармунга килгәндә менә сез үзегез гармунда уйнамыйсызмы? Бәлки сезнең әтиегез уйнаган икән. Әбисем, бәлки дәвәли, туганнар бармы гармунда уйнап? Безнең әнинең никәше бер туган, Борис абый ул инде гармунда бик матур, бик шәп уйный. Ул вакытта аның гармуннарын тарткалап, әле мин хәтта миңа әле үземә дә генә әти-әниләр гармунда алып бирделәр, өйрәнмәсме икән, уйнамас икән дип. Мин аны тартып карадым, беренче теге булып чыкмады, ул миңа инде бирелмәгән булып чыкты. Мин берничә генә көй өйрәнеп карадым. Менә Вадим Захаров ул минем икенче буынлы туган. Без аның белән ул шул минем ул килеп, ул минем гармунда күбрәк ул уйный инде гармунда. Ул миңа берничә тапкыр берничәсен өйрәтте, берничә көйне генә мин хәтерлим әле Салаватның репертуарыннан Татарстан җырынан соң Уфтама шуларны әзрәк миңа дип күрсәтеп ул вакытта кызганычка каршы инде мин аны уйнап китә алмадым. Мин менә бүген дәгән ул гармун уйнауларын бик яты яратам. Инде мин сокланам менә үзебезнең якташларыбыз менә Айнур бик яхшы Моратов яхшы уйный инде. Айнур Моратов бик яхшы уйный. Аннан Ильяс Шакиров, Шайк Шарипов да менә исемнәр белән беләм. Алар монда Кукмарада бит инде яшь чаклары шушы культура территориялар ниләрендә культура белән бергәлектә алар бик яр бириләр безнең күп кенә чараларга. Әле мин хәтерлим Шариповны ул бияли киеп тә хәтта уйный, мен истә калган биялиләр киеп тә төрле гармуннарда да уйный. Ул инде чынлап барыр кеше бит инде эшләргә тиеш, эшләгәч ул ялда әйтә белергә тиеш. Кем ничек яхшы эшли, ул шулай дип яхшы итеп ялда әйтә белә инде. Шуңа күрә безнең халык ул эшли дә белә, ялда әйтә белә. Шуңа менә теге безнең музыкальный школада мин бер анда бардым дагы. Карыйм, шугалы күп җегетләр шалт итеп гармунда уйнап утыралар. Нишләп әйтәм, менә Баламышкиннарны алар өлкән группа, әйтәм, давай менә Баламышкиннар шикелле үк яшь балалардан әйтәм бер группа ясыйк әле дип, мен гармуннар да алып бирдем. Монда инде аларга ярдәм иттек. Аларда менә бер группа барлыкка килде, яшь җегетләр хәзер бөтен җирдә ут туздырып анда алар бөтен уйнап җибәрәләр, өлкәннәр белән яшьләр шугалы матур. Миңа калса, аларның үзләрендә дә шуйдыр, әти-әниләрендә дәгән, ул инде безнең яшьләр бит, алар безнең киләчәк, аларны без инде дөрес иттереп тәрбия бирсәк, дөрес итеп тәрбияләсәк, алар чын мәгънәсендә патриот та булачак, районны да яратачак, илне дә яратачак, ул кешенең күңеле, үзләре дә күңел ачачак, кешене дә күңел ачтырачаклар. Шуңа күрә без алар белән
данлыклы Баламишкин халық гармончылар ансамблі түгелмізсің? Олар, оралы бүгін концерт жоқ бейді. Бұлар репетицияда кейін бірін шығалар. Оралы... Нәқ міне сәхнеге әзірленген кебек әзірленелер әйін? Әйді олар біле танышыға әйін? İsәмісіз? Исәнләрмісіз, саулармысыз, қарап тұрдық. Данлықлы Баламишкин халық гармончылар ансамблі бет бұл деп. Хәлләрігіз нешік абайлар? Бик яқшы, бик яқшы. Қадірлі тамашашылар, әлігіне біз сағындыра гармонлар деген жырны тыңлап өттік, һәм әлігі жырның авторы нәқ міне Баламишкин халық гармончылар ансамблінің жетекшісі Егиз абый Зарипов өзі. Егиз абый, әйе, ортаға басып сөйлеші кәлі матур иттіріп, искиткіш матур гармончыларығыз, сәхнәні тұтырып басып тұрасыз әйемі, костюмларығыз да, киімлеріңіз да бик матур. Міне бұл Баламишкин ансамблі нешік барлыққа келді? Әйдегі шул тарихыны барлап кетей кәлі. Рахим етіп, тыңлағыз, біздің Баламишкин гармончылар ансамблі 2000 жылда міне шын бірләшіп, біз енді ұйышып, 30 кішіге жиылдық. 30 кіші біз башында. Бигрек көп. Шол айтып, мына бүгінгі күнге қадар біз матурғына ішләп келеміз, ойнап, жырлап, бик көп конкурстарда қатнашабыз. Мына қазіргі күнде бүгін ансамбльда біздің 15 кіші, бүгін мына бір-екісі келіп жете алмады. Іште бұл себеплі ансамбль енді бик тату біздің, бик бірдәм, бір-бірімізді хырмай етіп, матур етіп яшейбіз. Бик көп конкурстарда қатнаштық. Ол уйнағыз гармонларда көп кіна тапқырлар лауреат болдық. Енді мына Ирақ жерлерге сабан тойларға барабыз. Мәскәулер, Шиләбі, Астрхан, Курган, Свердловяклары. Мына биыл Пермь бардаға әзірленеміз. Ел сайын барабыз шында. Матур етіп, өзіміздің күйлерімізді ойнаймыз. Халқымыздың енді сабан той бетінде бик көркем сабан той. Оны бірде қалдырған жоқ. Шолай өзіміздің район ауылларында да шақыралар бізді сабан тойларға. Шолай районымызда өткен сабан тойда қатнашабыз. Һәм дә инде бик көп бәйрәмнәр бізден башқа өтмей. Көп жерлерде йөрибез. Әйткәнемчә, Мәскәүдә дә менә Кремльләр сарайында да чыгыш ясадык біз 2006 елда. Шулай җегетләр. Путинның куллары белән лауреаттап кайттык. О, менә бит. Казакстанга бардык сабан тойга. Анда инде бик батыр гына чыгыш ясадык. Төрле хөрмәтле безнең төрле тармакта эшләгән иптәшләребез. Менә безнең барабанчы, җырчы җегетебез Фәрит. Фәрит безнең инде бик зур урыннарда җитәкче булып эшләгән кеше ул. Казан шәһәрендә менә Купмарада безнең җитәкче урында эшләде. Мин сорым безнең Себердә Әмир дус безнең главный инженер үзенең туган ягында колхозда. Мирамаз Акиш районның механизация җитәкчесе, инженер. Безнең районыбызның күлебине бик күп күркәм эшләр башлаган кеше. Дамир Фарылович безнең сәнгать мәктәбенең җыр укытучысы. Аның Шаян җегетләр дигән ансамбле бар. Менә бүген аны күреп китерсез. Ул җегетләр белән шөгыльләнә. Бик күп кенә урыннар, лауреатлар булдылар, шулай ук. Хатип безнең Зилан спорт комплексында замдиректор по хозяйственной части, спортсмен җегет. Безнең Илсур главный инженер, металл посуда безнең менә данлыклы шунда эшләгән кеше. Талгат безнең данлыклы шофер җегет. Мен ярты гомерем машинада. Машинада ие. Гомерем поездлар иттем. Поездларда ие. Безнең Рафкат абый, бу Мишурин, агроном.
әлі де мынау нәрсе генә үстеме, аның бакчасына кірсәң, 25 жыл бір колхозда эшләдем. Агроном булып. бакчасында нәрсә генә үсмей, динди генә үсемлек дип әйтим, динди генә җимеш, динди генә яшелчә. Бар да бик булган, булдыра торган җегетләр, менә шундый кулларыннан эш килә, ял итә берәләр, гармонда уйныйлар. Бик молодцы, мин алар белән горурланам. Ветеран безнең, Рамзит абый, ветеран тальянчы. Менә Рамзит абый. Безнең белән Кашып кына утырасыз, безнең яңа чыкмыйсыз бик әле. күп конкурсларда катнашкан җегетебез, җегет дип әйтәм. Бу җегетебез безнең гомер буе эшләде, милиция хезмәткәре безнең. Менә шул матур егетең белән берәр нәрсә безнең тамашачыларга күрсәтә алмассыз микән? Менә бу җегетебез безнең хәзер бер яраткан үзеңнең башта шабата киен уйнайме? Давай. Менә алга түргә чыгыз. алга. Сәхнә сезнеке. Шуны матур итеп уйнадыгыз. Уйнагыз гармоннар тапшыруы Татарстан Республикасы рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән әзерләнде. Барлык чыгарылышларны сез YouTube каналда һәм ВКонтакте шилтәрендә Уйнагыз гармоннар тапшыруының сәхифәсеннән карый аласыз. Моңа шулар иде, исән, имин булыгыз.